Бер көнне падишаһ юлда барганда күрә, бер карт бакча ясый, җимеш агачлары утырта икән. Солтан аңардан, "Әй карт, бу бакчаны кем өчен үстерәсең, кем өчен утыртасың?" дип сораган. Карт, "Әй падишаһым, башкалар үстерде, без җимешен ашадык. Инде мин үстерәм, башкалар ашар", диде. Бу сүз солтанга бик ошады. Шулай шул, мәгънәле сүз әйттең дип картка 1000 алтын биргән. Эй, әфәндем, башкалар бакча үстереп берничә елдан соң гына җимешләрен татыйлар. Ә мин утырткан көнне үк татый башладым, акчалы булдым, гаҗәп түгелмени диген. Бу сүз дә солтанның күңеленә хуш килде. Яңадан 1000 алтын бирде. Артыннан карт тагын дәште. Әй, солтаным, башкалар бакчаның җимешен елга бер тапкыр җыялар. Ә мин бер көндә ике тапкыр җыйдым, гаҗәп түгелмени дигән. Солтанга бу сүз тагы да хуш килде. Тагын 1000 динар бирде. Падишаһның вәзире әлеге күренешкә гаҗәпләнеп, яхшы сүз җан азыгы дип юкка гына әйтмиләр икән шул. Күр әле син, тәмле тел белән падиша хәтле падишаның күңелен дә эретеп була икән дип нәтиҗә ясаган. Бер аксакалның дусты булган. Әлеге дус аксакалны шул кадәр хөрмәт иткән. Аңа карата тәмле теле, нурлы йөзен кызганмаган, һәр нәрсәдә ярдәм итәргә ашыккан, ризыгын да иң элек аңа тәкъдим иткән. Бер вакыт аңа кавын китергәннәр. Дусты кавынны кисеп, беренче кисәген аксакалга биргән. Тегесе бик тәмләп ашый башлаган. Аңа кызыгып, дусты да ашый башлаган иде. Тик ни гаҗәп, кавын авызга алгысыз әче булган. Аптырап, ни өчен әче дип зарланмадың дип сораган. Мин кавынга түгел, бирүче кулга игътибар иттем. Чын дус кулында әче әйбер дә татлы була. Чын дус янында караңгылык та яктырып китә. Авырлыклар да җиңеләя дип җавап биргән аңа аксакал. Бер көнне күгәрчен күктә очып баручы ябалакны күреп ала. Аның биек-биек очуын күреп аптырый, чөнки гадәттә ябалаклар агач куышында ялкау гына, салмак кына көн күреп яталар. Ә бу кош нилектән ерак сәфәргә чыккан соң дип уйлап, "Әй, ябалак, кайлардан килүең, кайларга юл тотуың?" дип сорый. Көньяктан очып килешем, хәзер төньякка юл тотам, ди ябалак. Ни сәбәпле туып үскән ягыңны чит җирләргә алыштырырга булдың? Мин анда яратмыйлар. Тавышың ямьсез, куркыныч, үзәк өзерлек итеп кычкырасың, диләр. Сүзләрең йөрәкне телә, һәркемне үпкәләтә дип зарланалар. Эй, ябалак, ябалак, тавышыңны йомшайтып сөйләмеңне үзгәртмәсәң, төньякта да сине үз итүче, дус күрүче булмас шул дигән күгәрчен. Чит җирләргә күченеп кенә үзеңә карата мөнәсәбәт үзгәрүен көтмә. Башта үзеңә үзгәрергә, игелекле гамәлләр кылырга кирәк. Аннары башкалар да сиңа карата җылы һәм ягымлы булырлар.